Читтә йөргән чакта сагындырып, керер өчен төнләтешенә. Зәңгәр таңны биек аяз күкле туган яга кирәк кешегә. Зур уңышлар яулап заманалар, матур бәя бирсә эшеңә, шатлыкларын ишеттерер өчен туган яга кирәк кешегә. Яшәр өчен бетмәс көч алырга, олысына һәм дә кешегә, мәхәббәтле, ямьле, мәрхәмәтле туган ягы кирәк кешегә. Йөри күңеле тупасланса, тузан кунса яшьлек хисенә, сагыш кайгыларны таратырга туган яга кирәк кешегә. Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Без мәктәп төбе тапшыруын башлыйбыз. Бүгенге тапшыруда сүз Түбән Шутсу төп мәктәбе турында булыр. Риваятләрдә сөйләнгәнчә, Шутсу атамасы килеп чыгышы белән су сүзенә бәйле. Борынгы бабаларыбыз үзләренә яшәү өчен урын сайлаганда су булган урынны эзләгәннәр. Бармаклары белән җирне казып, су чык, су шыт дигәннәр һәм шуңа бәйле рәвештә авылыбыз Шутсу исемен алган. Фәнни яктан караганда, Фирдәүс Гарипованың сүзлекләрендә утмурт телендә инеш Шудзия дип йөртелә, чөнки безнең җирләрдә элек утмуртлар яшәгән. Шуңа инешнең югары агымына урнашкан авылга Югары Шутсу, түбән агымына урнашкан авылга Түбән Шутсу дигән исем бирелгән. Мәктәп белән танышуны директорыбыз Хидиятуллин Айратнур Фаяз улына сүз бирдән башлап җибәрик. Бүгенге көндә Түбән Шутсу төп мәктәбендә 46 укучы белем ала. Алар Югары Шутсу авылыннан, Түбән Шутсу авылыннан, Елыш авылларыннан килеп укыйлар. Барлык үткән конкурсларда, ярышларда, олимпиадаларда теләп чыгыш ясыйлар, актив катнашалар. Коллективыбызга килгәндә, коллективыбызда 19 югары белемле укытучы эшли. Мин үзем дә әле менә узган елда гына шу коллективка килеп кушылдым. Бер-беребезне аңлап, хөрмәт итеп эшлибез. Укытучылар да төрле конкурсларда актив катнашалар, төрле җиңүләргә ирешәләр. Мәктәбебезгә, классларыбызга килгәндә классларыбыз якты, чиста, матур. Ләкин шулай да без киләчәктә капиталь ремонт көтәбез. Мөмкинлектән файдаланып, безнең кичә генә өлкәннәр көне булып китте. Алда көннәребездә укытучылар көне якынлашып килә. Барлык өлкәннәрне, укытучыларны зур бәйрәмнәр белән тәбрик итәсем килә. Аларга исәнлек, саулык, семья бәхете һәм эшләрендә, семьяларында зур уңышлар телим. Мәктәбебез тарихы белән таныштырыр өчен сүзне шушы мәктәптә озак еллар белем һәм тәрбия биргән татар теле укытучыбыз Җәүһәрия Ханиф кызына бирик әле. Кеше гомере буе укый, белемгә омтыла, күп белергә тырыша. Безнең төбәктә дә белемгә омтылыш көчле була. Түбән Шутсу авылында мәдрәсә 1913 елда ачылган. Анда Нәҗип Хәлфә укыткан. Ул дини дәресләр белән бергә дөньяви дәресләр дә биргән. Революциyaдан соң мулланың улы Мәхмүд мәдрәсәгә Народная школа дигән такта илеп куя. 12 ел буе шушы мәдрәсә бинасында балалар белем ала. 1921 елда типовой бина салына башлый. 1929 елда агач бина өлгерә, соңыннан бу бина 7 еллык итеп үзгәртелә. 1944 елда мәктәпкә 1929-32 елда туган Югары Шутсу, Түбән Шутсу, Калатау, Юсуфалан, Елыш, Күйек авылларыннан килгән 56 яшь үсмер укый. Сугыш елларында директор булып Гайша Биккинен эшли. 1946 елдан Ибатов Гаян җитәкчелек итә. Утяганов Дилүс, Купшинов Василий, Шакиров Сабирҗан, Юзмиев Ренатлар директор була. 1979-87 елларда Низамов Тәлгать Мөхәммәд улы җитәкчелек иткәндә мәктәпкә яңгырма төзелә, мәктәп урта мәктәп итеп үзгәртелә. Узак еллар мәктәп белән Әхмәдуллин Шәйхнур Гатауллович, Гайнуллин Флард Гыймуллович җитәкчелек итте. Ул чорда мәктәбебез ел сайын районда, республика күләмендә бакча һәм ярдәмче хуҗалык буенча призлы урыннар яулады. 2002 елда яңа бина төзелеп, укучылар менә шушы бинада белем ала башладылар. Укучылар яхшы җиһазландырылган, заман таләбенә туры килеп торучы класс кабинетларында белем алалар. Башлангычларның дәресләренә керәбез. Һәр укытучы укучыга якын килеп эш алып бара. Әлеге башлангыч сыйныфлар ягында 24 укучы белем һәм тәрбия ала. Аларга 4 укытучы белем бирә. Алар укучыларыбызга ныклы белем бирү өчен бар тырышлыкларын куялар. Кызыклы очрашулар, экскурсиялар оештыралар.
Әлеге ишекләр артында шаугыр килеп, кемнәр белем ала дисезме? Ул әлбәттә беренче сыйныфлар. Укучылар әле генә мәктәп бусагасын атлап кирсәләр дә, үзләрен шын укучы итеп танытырга өлгерделәр. Хәрефләрне танып укырга, язарга өйрәнделәр. Бәйрәм чаралары аларның чыгышларыннан башка үтми. Әйдәгез сүзне укучыларга бирик. Әлеге ишекләр артында мәктәбебезнең иң җитди 9нчы сыйныф укучылары белем ала. Бу мизгелдә аларның татар теле дәресе бара. Укучылар белем алуга җитди якын килеп, бердәм дәүләт имтиханнарына әзерләнәләр. Укучыларның иң яратып йөри торган урыны ул әлбәттә китапханәдер. Монда китап һәм дәреслектәр урнашкан, китап фонды һәм укучылар өчен уку залы урнашкан. Китапханәчебез Җохария апа һәрдаим үзәнүдә укучылар өчен кызыклы булсын дип китапханәне яңартып тора. Укучыларыбыз белән төрле кичәләр, викториналар үткәрә. Китап сөючеләр китапханәдә булса, спорт сөючеләр әлбәттә спортзалда. Әйдәгез бергәләп күзәтик әле аларның шөгыльләрен. Укучылар дәрес вакыты өстәмә белем түгәрәкләрендә генә түгел, ә тәнәфес вакытында да төрле спорт төрләре белән шөгыльләнәләр. Мәктәбебездә спорт юнәлешендә баскетбол, көрәш, мини-футбол түгәрәкләре эшли. Ел саен мәктәбебездә Мәгъсүм абый Фәйзиев исеменә көрәш бәйгесе уздырыла. Бәйгедә якын тирә районнарда катнаша. Безнең укучыларыбыз да сынатмыйлар. Спорт ярышларында, көрәш бәйгеләрендә призлы урыннар алалар. Мәктәбебездә тамчы театр түгәрәге эшли. Ул укучыларыбызның тел байлыкларын арттырырга, үзләрен сәхнәдә иркен тотарга һәм кешеләр белән аралашырга ярдәм итә. Мин театр түгәрәгенә бик яратып йөрим. Без күренекле драматургларыбызның әсәрләрен өйрәнеп, авылларда да, төрле конкурсларда да чыгыш ясыйбыз. Районыбызда уздырылган Шәүкәт Биктимеров исемендәге конкурста 3нче урын, Әлмәттә үткәрелгән театр как театр конкурсында 3нче урын, Казанда үткәрелгән Сәйяр театр фестивалендә сәхнә асылы номинациясендә җиңү яуладык. Bizim babayın keşeleri bordiyak kiyeni miydi? Yok, bizde keşemiz tekke, bizde uzun tekke. Allah tefit. Bu neresi bu? Oyda, mene yanında. Oray. Ne bilesin mi? Birine tutubilmesin, ıstavmışsın mı? Tırnavşalar yaratalar, bizi o ağzına yapamıyorsun mu? Ruhsat etseniz mümkün. Kora ruhsat edip mullalar şaşkındıra eynodan. Şu vatta bize bırakmam yapamıyorsun mu? Narinde ona oturur bit. Kurmaz, uyda yok. Yaxşı. Ye. Neymiş? Uynamışsınmış. Uynamışsın. Ye, gelsin uynamışsın. Uyalan. İkinizge bir yılı oynarga uyalamsın. Ye, yalama. Ben şunda otur da uyna. Укучылар иҗатны үз итәләр. Түбән Шүтсе төп мәктәбе малайлары, кызлары җыр биюдә, сәнгатьтә гел алдынгы сафларда баралар. Алар республикада оештырылган бәйгеләрдә катнашып, бик күп дипломнарга ия булдылар. Араларында оста итеп шигырь язучы һәм аларны менә дигән итеп сөйләп бирүчеләр дә бар. Әй мәктәбем. Мәктәбемне мин яратам. Яратам укытучыларым. Яратам классташларым. Тик тормас малайларны. Кызларын да яратам мин. Күп торанда дусларым. Аерылгач та искә төшеп. Йөдәтер мәктәп еллары. Укытучыларым, остазларым.
Рәхмәтләр яусын сезгә. Сабыр булып өйрәттегез бу тормышта яшәргә. Сезнең сабакларыгыз безгә киләчәктә юлдаш булар. Әйткән киңәшләрегез безгә олы юлда саклап торыр. Минем киләчәктәге уңышларым укытучыларның тырыш хезмәте. Тормышыгыз якты, тормышыгыз матур. Хезмәтегез булсын хөрмәтле. Укучылар югары шутсы авылы мәдәният йортында оештырылган Дубая түгәрәгенә бик яратып йөриләр. Алар безнең һәр концертыбызда сәхнә түрендә. Анда төрле уен коралларында уйнарга өйрәнәләр. Мәктәбебезнең 3 укучысы март аенда ТНБ каналында үткәрелә торган Тамчы шоу интеллектуаль уенында катнашып, җиңү яулап кайттылар. 2019 ел Татарстанда эшче һөнәрләре елы дип игълан ителде. Әлеге күрсәтләребез шул хакта сөйли. Укучыларыбыз белән сыйныф сәгатьләрендә төрле һөнәр ияләре белән очрашулар уздырдык. Казанда үткәрелгән World Skills чемпионатын 6 укучы күреп кайтты. Укучыларыбыз куллары белән эшләнгән кул эшләреннән күргәзмә дә оештырылды. Безнең мәктәптә Snickers КВН командасы эшләп килә. Безне юмор серләренә Рәмзия Василовна һәм Гөлчәчәк Хәлимовна өйрәтә. Без район һәм республика күләмендә үткән төрле ярышларда алдынгы урыннарда алабыз. Хәзер без сезгә бер-ике кызык күрсәтеп китәбез. Егетләр, кызлар, сез әзерме?
Geografiya dersinde. Ederiz, kirigіз. Sen psixolog. Aydan Şarif olayım, bizge Sahara şunu ko'rsatadi. Sahara shunimi? Sahara shunu suv. Nerse bu? O'tir. Utur benim, utur. Kim şöyle Sahara suyu yükselteyinler? Sahara suyla bitti ol. Su! Bir kişi su! Yigit bilan qiz svidaniyada. Matırım küresinme. Kafe. Kurem. Allah'a şükür. Aldanı. Dostum, bilasizmi? Men bugün avtobus shoferini otiradim. Bilasizmi? Men avtobusda bilet sotib oldim-da, o'zim o'tirmadim. Ohma. O'qituvchi, maktab. Bu ikki so'z. Yuragimda yashi yanashi. Maktabim deb dashgan chaqda, o'qituvchim deb yurak indasha. Tizden o'qituvchilar kuni, shul aydan barliq o'qituvchilarimizni bayram bilan qutlaymiz kela. Hurmatli o'qituvchilarimiz, sizni yaqinlashib kelishi bayram bilan qutlaymiz. Og'ir, lekin igilikli izgishingizda tirish o'quvchilar, oila baxti, naqliq salomatlik ham uzun umr tilaymiz. Bu jirimiz sizga bayram salami bo'lib yangrasin. Thank you.
күңелле ул мәктәп тормышы. Укучылар үз вакытларын әрәм итмичә, укытучылар биргән белемне үзләштереп, төрле яктан үскән шәхес булып тәмамлыйлар әлеге мәктәпне. Безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Сезнең белән без Алися Шихабиева, һәм Айбулат Хабибуллин идек. киләсе очрашуларга кадәр Сау булыгыз!